Исәнмесез, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында төрле ил өлкәләрдә гомер итүче милләттәшләребезне берләштерүче татарлар тапшыруы башланды. Бүген безнең программада Төмәндә татар мәдәнияте көннәре. Халыкара туган тел көне. Оренбургтан безнең репортаж. Туган телемдә сөйләшеп, яшим туган илдә. Туган ил дигән сүзне дә әйтәм мин туган телдә. Татарстан Республикасының халык рәссамы Зөфәр Гыймаев күргәзмәсе. Илһам тормыштан алам, инде кешеләрдән алам. Каягына булмасам да, бөтенесенә күрмәсәм, бөтенсендән алам. Уңыш сире гадилек һәм хезмәт сөюдә. Ижауда яшәүче Альмир Закиров белән таныштырырбыз. Жол салдымда бу күрше әйтә, сез ди кем халкы ди, мәйтәм татар, булай татарлар булгаштан ди, монда ди, жол булар инде ди. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Төмән өлкәсендә татар мәдәнияте көннәре уза. Бу фестиваль 2 мартка кадәр дәвам ителәчәк. Шушы вакыт эчендә төбәктә халык сәнгате иҗаты буенча берничә конкурс үткәрелер дип көтелә. Биредә өлкәнең төрле почмакларыннан килгән 1000нән артык кеше үз сәләтләрен сынаячак. Себер татар фольклорының киләчәге бармы? Җирле хәбәрчеләребез видеоязмасында. Шикшә авылыннан шытыр-шатыр фольклор ансамбле сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Искиткеч матур һәм чиста уйныйлар. Әмма сәнгать җитәкчесе Гаяз Габдуллин иң яхшы яңгырашны таләп итә. Татар фольклоры фестивале өчен ансамбль Куранда исемле җыр әзерләгән. Сазлыктагы Себер татарлары авылы шулай дип атала. Югыл истә кала, истә калырлар, шундый моңлы ки. Ул ни татарның менә моңы югалмаган. Шундай мен үзенең нәни онтылмый кие, шундай нык. Барып хәзер заман шәкилләрдәге сүзләре татарча, киң күртәсен структурасы русча. Анда инде менә югалтмаган шул моң именно татарның икән ылыкын читтән күренеп тора. Иннек истә кала торган. И сүзләрдә шулай ук. Җырлыйлар, уйныйлар, бийләр. Себер татар фольклорының бүтән байлыгы бер сәхнәдә. Шытыр-шатыр балалар ансамбленең чыгышларын өлкәдә һәр даим түземсезлек белән көтәләр. Аларның үзешчән сәнгате югары дәрәҗәдә дип әйтсәк, ялгыш булмас. Авыррак сөйләшүләр татарча, күбесенчә русча сөйләшәләр балалар. Но инде без тырышабыз, үзебездән кулдан килгәнчә аларны инде өйрәтергә, үзебез белгәнчә инде. Мәктәп өйрәтә, мин бераз тырышам үземчә шул җырлар буенча мәктәп инде шул фән буенча өйрәтә татар теленә. Мин инде шул моң ки буен кораллары белән Монда фольклор телгә, тел исә фольклорга ярдәмгә килә. Татар телендә сөйләшмәсәләрдә балалар сәхнәдә халык эпосын һәм татар классикларын укыйлар. Катнашучылар саны 340 кеше. Чара Каскар авылының мәдәният йортында елга бер тапкыр уздырыла. Төмән районы өлкә татар мәдәнияте көннәре программасында 4-нче. Шулай ук монда халык талантларының берничә бәйгесе уза. Милли ризыклар күргәзмәсе урынына биредә бәйләнгән очпочмаклар, бавырсаклар һәм чәкчәкләр. Клубның фаясында декоратив гамәли иҗат күргәзмәсе дә оештырылган иде. Рәссам һәм этнограф Ольга Бакыеваны Себер татар әкиятләренең иллюстрацияләре гаҗәпкә калдырды. 1000 еллык әкият сюжетларын монда күрергә көтмәгән идем дип ассызыклады ул. Алар 19 гасырда Галим Василий Ратлов тарафыннан язылганнар һәм беркайчан да басылып чыкмаганнар. Чудом является то, что сказки сибирских татар дети проиллюстрировали, они познакомились. На самом-то деле наше поколение, оно сегодня не имеет возможности увидеть, познакомиться с этими сказками. Слово «забыто» нельзя сказать, они не знают. Соңгы елларда эпик жанрлардан бәет һәм мөнәҗәтләр ешрак яңгырый дип сөйли Себер фольклорын туплаучы Луиза Сөрмәтова. Ул жюри составында 3 районны карап чыккан, әмма яңа коллективларны күрмәгән, ләкин танылган коллективларның чыгышларында кыйммәтле фольклор материалын күреп алган. Яркәү районында элегелектән безнең фольклор обрядовый күренешләре булмаган иде. Бу елда шулай ук. Шулай ук икән, хәл мөшкил хәл дип әйтергә була. Чөнки инде бүтән районнарда дияргә була күренешләрне күрсәтә башладылар, фольклорга кирип киттеләр, үрнәкләр күрсәтәләр. Яркәү районында менә ул ягы китик як. Муллашы авылыннан пышны ансамбле Себер татарлары фольклорын бүтән Россиягә танытты. Алар катнашкан фестиваль конкурсларының саны шиксез, Иделдән Уралга кадәр. Бүген алар беренче тапкыр Себер татарлары җыры булмаган Агыйделне башкаралар.
Biz Ayдар Фазрахмановның творчествосы белән нәрсә мавыгабыз, шуның өчен без аның бүген җырын җырлыйбыз. Туган җиреңнән китмә. Пышна ансамбле җитәкчесе Шагвар Касымов 40 елга якын Сибир татарлары фольклоры нигезендә чыгышлар куя. Танылган гармунчы һөнәрен дәвам итүче кеше булмас дип борчыла. Ләкин милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчесе Альберт Алтынхужин кадрларга кытлык юк дип ассызыклады. Согласен в целом, да, что такая проблема существует, но мы пока не столкнулись. У нас достаточно руководителей, имеющих соответствующее образование, и чтобы кто-то ко мне, как руководителю общественной организации, обратился, что нам не хватает руководителей того или иного направления, пока не сталкивались. Төмән өлкәсе татарлары конгрессы 7-нче ел рәттән татар фольклоры фестивален үткәрә. Бу еллар эчендә төбәктә коллективлар саны берничә дистәгә арткан. Әлеге фестивальнең төп бурычы халык иҗатын яңарту, үстерү белән генә шикләнми. Районнар буенча коллективлар сайлау һәм балалар арасында иң актив балаларны сайлап, һәм аларның арасында безнең Төмән өлкәсе татар фольклор фестиваленә түгәрәк уенга багышланган без фольклор коллективларда сайлыйбыз. Төп бурычы инде шул безнең фольклорны күтәрү һәм инде коллективлар арасында авыллар буенча, районнар буенча сайлау. Тамашачылар өчен татар мәдәнияте көннәре бәйрәм. Урам һәм йортлардан ишетелгән җырларның күбесе сәхнәдә яңгырый. Кемдер өчен бу концерт туган киемнәрен искә төшерү булса, башкалар өчен әлеге чара күрше халыклар белән якыннанрак танышу мөмкинлеге булып тора. Я пришла на концерт сюда, хотя я по нации украинка, но я всегда была на сценах, всегда выступала. Пришла послушать музыку, и очень нравится и песни, и все такое. И поэтому дай Бог, чтобы все жили дружно, мирно. Мин специально келем концерт караганга. Яратам татар музыкасын, татарларны яратам. Каждый ауылдагы кешеләрнең талантын смотрю. Шундый выступает, шул хәтле кирлыйлар. Шундый талантливый безнең нация. Татар мәдәнияте көннәре 2 мартка кадәр дәвам итәчәк. Алда түгәрәк уен фестивале. Яңадан жюри каршында 3 районны бәяләү тора. Районнарда татар халкы күпләп яши һәм йөзләгән коллектив бар. Аларның иң яхшылары түгәрәк уен өлкә фестивале финалында чыгыш ясаячак. Алга таба бөтен Россия конкурсында катнашучылар билгеләнәчәк. Динара Хабибуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тел дигән дәрья бар, дәрья төбендә мәрҗән бар. Бүген бөтен дөнья халыкара туган тел көнен бәйрәм итә. Халыкара туган тел көнен Мирас клубы әгъзалары шигырь бәйрәме итеп үткәрде. Оренбургның Хөсәен Ямашев исемендәге китапханәсендә татар телен өйрәнү буенча курсларны 9-нчы ел рәттән китапханәче Вәсилә Шәрәфетдинова оештыра. Курска йөрүчеләр арасында төрле яшьтәгеләр, белгечләр, барысында Мирас клубы берләштерә. Максатлары да бер: гореф-гадәтләр белән танышу, телне өйрәнү. Клубның программасы да шуңа карап төзелә. Бу төркемгә телне бөтенләй белмәүчеләр дә, камил сөйләшергә омтылучылар да йөри. Киләсе видеоязманы карыйк. Ана теле хәзер мама теле. Дәвәниләр хәзер бабушка. Күкрәгендә җаны булган кеше ничек түзеп торыр бу эшкә? Калды микән күбәләкләр белән сөйләшүче хисле балалар. Бетә бара татарма рухи бишек булган авыл салалар. Халыкара туган тел көненә багышланган дәрестә татар шагыйрьләренең шигырьләре яңгырады. Камил Хусаинов курска йөрүче иң яшь һәм иң актив укучы. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Әнкәем дип әниемә мин туган телдә дәшәм. Балам дип әткәй миңа туган телдә эндәшә. Туган телемдә сөйләшеп яшим мин туган илдә. Туган ил дигән сүзне дә әйтәм мин туган телдә. Дөньяда туган тел аркылы күп нәрсә белергә теләүчеләр өчен Хөсәен Ямашев китапханәсе бушлай курслар ачты. Ел сайын укучыларның саны үзгәрсә дә, укытучылары бер. 2010 елдан якшәмбе көннәрендә такта алдында торучы өлкә китапханәче Вәсилә Шәрәфетдинова. Ханым телне камил белә һәм курска йөрүчеләрнең дә шулай үзләштерүен тели. Әйбәт сүзлек,
Менә бу тематик сүзлек бик яхшы телне өйрәтергә, төрле темаларга багышланган сүзлек. Монда менә телгә багышланган да бар. Без алар белән төрле чараларда очрашабыз. Мин аларны театрга да алып барам. Без алар белән концертларда, үзебезнең китапханәдә үткән чараларда да алар актив катнашалар. Һәм менә шушы арада безнең битендә 2-3 мартта татар киносы көннәре узачак. Оренбургда менә шул чарага да алар актив баралар. Үз вакытында телне өйрәнә алмаганнар өчен мөмкинлекләр ачыла. Шуңа да укырга йөрүчеләрнең яшьләре дә төрле. 7 яшьтән алып 70-ка кадәр. Курсларның программасы шулай төзелгән. Монда татар теле, әдәбият, сәнгать, тарих буенча укучылар мәгълүмат алалар. Әлбәттә, атнасына бер тапкыр узган дәресләрдә генә бай мирасны, әдәбиятны белеп бетеп булмый, андый максат та тормый. Ләкин ул дәресләр ниндидер этәргеч булып торалар. Кемдер үз теләге белән ана теле курсларын укый башлый, кемдер театрга йөри, кемдер безнең чараларга йөри. Чараларга йөрү генә түгел, катнашучылар да бар. Алар менә шулай итеп үз телләрен камилләштерәләр. Мөгаллимнәр ишеннән дә татар мәдәнияте белән башкаларны таныштыру өчен күп көч куя. Курсларда телне өйрәнү өчен дәрес кысалары белән генә шикләнмиләр. Хәзер халыкта шундый күтәрелеш бара, бик куанычлы хәл инде ул. Күп йөриләр менә, алар кызыксыналар, китапларда алалар. Безнең менә әдипләребезгә багышланган дәресләрдән соң алар ул китапларны алып китәләр. Үзләренчә сүзлек белән булса да укырга тырышалар. Гаиләләре белән килүчеләр дә бар. Телне өйрәнергә теләк тә, тырышлык та зур. Хусаиновлар гаиләсе дә ял көнен укуларга багышларга тырыша. Максатлары иң элек татар телендә үзләренә камил итеп сөйләшергә өйрәнү, аннары уллары камилне дә бу дәресләргә йөртү. Әни белән, әби белән татар теленә белергә. Син монда килгәнче белә идеңме? Әйе. Белә идем. Әбисе мине тагын өйрәтергә алып килде. Әтисе татар, әнисе казах, шуңа күрә инде, әнисенә дә рәхмәт, татарча сөйләргә өйрәнә. Шуңа күрә тырышабыз. 2 авылмы, 1 авылмы? Сайрашсаннар туган телендә. Гөлнара курсларга 1нче ел йөри. Татар телендә китапханәдән алган 1нче китабы Нурихан Фаттахныкы булса, хәзер ул Тукай әсәрләрен укый. Үз туган телендә китап уку, яныңда булучылар белән татарча сөйләшү, балача хыялын тормышка ашыру була. Зур рәхмәт Василия апага, безнең укытучыга. Белемнәрем нык артты. Йөри башлагачтан китаплар укый башладым, шигырьләр, җырлар өйрәнә башладык. Өйдә дә татарча сөйләшәбез. Телне үзләштерүдә иң тырышына Камил Хусаиновка китапхана исеменнән балалар китаплары тапшырдылар. Уку танышу да дәвамлы була. Беренче чиратта шулай итеп китапхана укучыларының санын да арттыра. Бу эшнең кирәклеген хезмәткәрләр яхшы аңлый. Дәвам итәргә теләкләре дә бик зур. Күптән түгел китапхана фонды Татарстан Республикасының Милли китапханасы ярдәме белән яңа китапларга баеды. Хусаин Ямашев китапханасына ватандашларны әдәбият белән тәэмин итү. Татарстан Республикасының дәүләт программасы буенча 200 данадан артык китап бирелде. Балалар әдәбияты, сәнгать буенча сүзлекләр күп. Сүзлекләр инде безнең укучыларның һәр дәресләренә кирәк, аларның өстәлләрендә ята. Бик ышанабыз, киләчәктә алар әдәби әсәрләрне алып укый башларлар дип. Гадәттә укулар май айларында тәмамлана. Ләкин бу төркемгә йөрүчеләрнең теләге белемнәрен камилләштерү өчен яңа уку елында да дәресләргә йөрүне дәвам итү. Оренбургтан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Татар телен сакларга кирәк дибез, бу дөрес әлбәттә, ләкин мин алай яратмыйм. Сөйләшергә кирәк. Телне үстерү дигәндә фигыль дөрес түгел ул. Сөйләшү кирәк, кешегә өйрәнү кирәк. Менә шушы өйрәнергә һәм сөйләшергә тыюшы юк бит. Без әлбәттә зарланабыз. Сөйләшү даирәсе кими, мәктәптә укыту кимегәч, укытучылар саны кими. Һәм мәктәпкә баргач, родной язык татарский дип бирсәк, аны укыталар. 2 сәгать, 3 сәгать дип зарланмагыз. Юк ул 2 сәгать, әгәр дә родной язык дип язылмасаң. Мин андый кешеләрне беләм, якыннарымда да бар. Әгәр дә син
birinchi, ikkinchi o'quv planida ishlagan maktabga bolani bersang, ham родной язык русский deb berasang, yig'i berir için, ul vaqtda ul bolalarga 1 soatda berilmayacak. Hem bolalarınız o'zaro сөйләшмәсә, ularning hem iyigizdə o'zingiz сөйләшмәсә, hem siz ularni teatrga olib barmasagız, iptəşigiz bilan tatarcha сөйләшмәсәгез, radio televideniyada qavuzmasagız, ул ничек öyrənsin? Шуңа күрә туган телне өйрәтүче, саклаучы, коткаручы иң беренче чиратта без үзебез. Siz Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татарстан Республикасының халык рәссамы Зөфәр Гыймаев күргәзмәсе. Илһам тормыштан алам, инде кешеләрдән алам. Каягына булмасам да, бөтен нәрсәне күрмәсәм, бөтенсеннән чыгам алам. Уңыш сире гадилек һәм хезмәт сөюдә. Ижауда яшәүче Альмир Закиров белән таныштырырбыз. Жол салдымда бу күрше әйтә, сез ди кем халкы ди, мәйтәм татар, булай татарлар булгаштан ди, монда ди, жол булар инде ди. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Портретлар, пейзажлар остасы, милли жанлы рәссам һәм гаҗәеп шәхес. Аның картиналары Галиәскәр Камал театры фойесын бизәп тора. Сүз Габдулла Тукай Бакый Урманчы премиялары лауреаты, Россиянең ат казанган рәссамы Зөфәр Гыймаев турында. Бу көннәрдә башкалада аның күргәзмәсе ачылды. Шулай ук рәссамның бөтен хезмәтен чагылдыручы яңа китап та дөнья күрде. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Илһам тормыштан алам, инде кешеләрдән алам. Каягына булмасам да, бөтен нәрсәне күрмәсәм, бөтенсеннән чыгам алам. Минем дуслар, бик яхшы дусларым бар. Төрле сәгать булса, кич булса, көн кич иртә белән бер-беребезгә булышырга торабыз. Шундый кешеләр булгач, шундан илһам да алам. Зөфәр Гыймаев үзенең картиналарында кешенең холкын, күңелен ачып сала белүче рәссам. Моның өчен бик нечкә психолог та булырга кирәктер. Яхшы кеше булса, тагын да эштә булган кешеләрен чыгара алсам, миңа бик шат булам. Аннары әзрәк эштә булган бөтен уйларын ничектер менә киндергә чыкса, мин әзрәк шатланам. Әзрәк түгел, күп шатланам. Ул сайланып торырга күнекмәгән. Рассам көннең теләсә кайсы вакытында иҗат итәм ди. Иң мөһиме, табигатьнең һәр фасылын, һәр мизгелен яратуын яшерми. Яңгыр булса да яратам, кояш булса да яратам. Кояш булса әле тагын да яктырак булгач, төсләр икенче. Но яңгыр булганда көмеш төсләремне иң татарлар ярата бит көмеш төсләрен. Мин бик яратам көмеш төсләремне. Яңгыр булганда көмеш төсләре, кояш булганда алтын төсләре килеп чыга. Шуның өчен яратам бөтен нинди булган хава, бөтенсен яратам. Зөфәр Фуат улы Гыймаев 1951 елның 9 гыйнварында Үзбәкстанның Наманган шәһәрендә туган. Казан сәнгать училищесын тәмамлый, аннан Ленинградта белем ала. Аңа Харис Якуповның укучысы булу бәхете дә елмайган. Ул Камал театрында аның бер галерея, безнең опат, бөтен абруйлы, дәрәҗәле режиссерларыбыз, артистларыбыз портретлары аның тарафынан эшләнгән барсында. Шулар каршында басып торып, ис китеп шулай сакланып. Шуннан бирле каршык аның иҗатына бүген инде менә мин аның бик шуны күңелне әйтәсем килә. Мәктәбен китеп, аның сакланам, аның кешелек сыйфатларына. Аның шундый горурлыгы бар, инде ички горурлыгы, ул бик кешелек кеше, ул спортсмен да. Ул вакытта миңа 17 яшьләр, 74-73 елларын бик хәтерләмим, инде 73 еллар Зөфәр абый сәнгать училищесында укыган вакытта ук безнең авылга кайтып йөри иде. Аның менә хезмәт шушы рәсем ясау хезмәтләренең башы безнең авылда башланды дип әйтергә була. Авылга кайткач
пейзаждар, рәсемнәр, портретлар ясый инде. Шунда әйтте дә инде ясыйм әле дип Фәния. Мин риза булдым инде, ясады шулай. Фәния ханым Сабитова сурәтләнгән картинаны сәнгать белгечләре заманында бик югары бәяләгән. Бу сәнгать әсәренең фотосы яңа китапта да урын алган. Зөфәр Гыймаев бик оста портретчы рассам. Габдулла Тукай, Салих Сәйдәшев, Кәрим Тинчурин, Галискар Камал театрының данлыклы артистлары. Зөфәр Гыймаев бийек татар ул кызларының хәтерен мәңгеләштергән рассам. Узган елда аның бөтен иҗатын тасвирлаучы менә шундый басма дөнья күрде. Зуфар Фатович рәсемнәр, алар матур, яктылы, шундый позитивныйлар. Үзе дә ул шундый кеше, добрый, позитивный. Аның картиналардан китәсе дә килми. Дөрестән дә аның гаҗәеп тыйнак хылыклы, кешелекле, ярдәмчел булуы турында бик күпләр үз чыгышында кат-кат кабатлады. Китапны тәкъдим итү кичәсендә Алмат шәһәрлектә урын юк иде. Рәсем сәнгатының бөтен жанрларында камил үзләштергән кеше. Кайсы гына алсак та портретмы ул, пейзажмы, натюрмортмы, һәрберсендә дә ул билгеле камил эшли. Әмма ул безнең рәсем сәнгатендә иң зур портретистларның берсе. Бүгенге көндә әйтергә кирәк, бу жанр безнең бераз саекты. Шундый зур рәссамнарыбыз дөресен әйткәндә бик юк та дип әйтер идем. Кичәнең премьерасында халыкка тәкъдим иттеләр. Ул Шәүкәт Биктимировның портреты. Шәүкәт абый Биктимиров безнең танылган әлмәндәрнең портретын да Зөфәр Гыймаев ясады. Аны бүген безнең тамашачы беренче мәртәбә күрде. Бу безнең китапка әле кергән, ул безнең соңгы бит булыр иде. Менә бүгенге көндә дәвам итсәк. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Гадилек һәм хезмәт сөю тормышта уңышка ирешүнең сире Ижауда яшәүче Альмир Закиров. Милләттәшебез гомере буе төрле техникада эшли. Әгерҗе районында туып үсеп, соңрак тормышын Удмуртия белән бәйли. Тик Татарстаннан читтә гомер итсә дә, аның гаиләсендә милли традицияләр саклана. Балаларына туган телебезне дә өйрәтә. Закировлар гаиләсе турында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Әлмир Закировның һәр көне эш белән башланып китә. Ул Ижауның Татар базары дип аталган районында яши. Биредә гел шәхси йортлар. Кышкы һәм язгы чорда урам халкын борчыган төп мәсьәлә юлларның начар булуы. Милләттәшебез бу мәсьәләне хәл итүне үз өстенә ала. 20 елдан артык урамны үз техникасы белән чистартып тора ул. Март айында килдем, моны күршеләр торалары инде булар. Үземнең тракторлар белән килеп эттереп жол салдым шушында. Жол салдым да бу күрше әйтә, әллә ди күрше буласызмы ди. Мәйтәм, әйе. Монда җиткезергә уйлыйсым. Әйе, мәйтәм, менә кирпич ташымын, шуңа жол салам. О, ди, сез ди кем халкы ди. Мәйтәм, татар. Булай татарлар булгаштан ди, монда ди жол булар инде ди. Мондый ярдәмгә күршеләре дә шат. Урамга үз машиналары белән һәр вакытта да керә алалар. Җәяүлеләр өчен дә юл чиста. Шушы малайдан мәрхәмәтле, Аллага шөкер, ул бар. Урамнарны чистартып тора. И акча да алмай. Менә шуйты яшәп ятабыз күңеллегенә. Ярый әле ул күршем әйбәт, Аллага шөкер. Закировлар гаиләсе Ижауга 1997 елда ук күченеп киләләр. Шул еллардан башлап милләттәшебез тимер атыннан төшми. Хуҗалыкта тракторлар, йөк йөртү машиналары да бар. Менә монда килдем дә ЖКХ-да әзрәк карлар чистарта башладым. Хәзерге бүгенге көндә менә телефоным бар. Кем звонит, карын түгәмен, карын эттерәмен, нәрсә кирәк шуны ташыйм. Менә апрель айларында КамАЗ белән керә алмыйлар. Участокларга кешеләр мине чакыралар. Тормышын бары тик хезмәт белән генә бәйли ул. Нинди генә эш булмасын, авырлыктан курыкмый. Кичләре яраткан гаиләсе янында уза. Мин кайттым. Сәлам. Хәләлшик. Тормыш иптәше Әлфирә ханым белән алар 30 ел бергә торалар. Бер ул, бер кыз тәрбияләп үстерәләр. Татарстанның Әгерҗе районыннан Удмуртиягә күченеп килгәч тә, үзләренең татар икәнлекләрен онытмыйлар. Киресенчә, балаларына ныклы милли тәрбия бирәләр. Мин үзем авылда үскәчтән инде сабан туйларына кайтырга туры килде. Татар телендә гел сөйләшеп үстердем балаларны. Кызымны да инде, улымны да хәзер менә аныгым белән дә татарча сөйләшәмен. Балалары милли сыйныфта белем алып үсә. Шуның белән горурлана Закировлар гаиләсе. Бүгенге көндә дә Удмуртиядә милли үзаң нык, татарлык көчле ди милләттәшләребез. Без монда Удмуртиядә татарлар бергә яшибез.
туганнар белән, дуслар белән очрашабыз. Көтеп алабыз Татарстаннан килгән артистларны, театрларга җирибез. Сабан туйларын уздырабыз, бик күңелле була. Аралашабыз, күрше-тирәләр бөтенсе татарча белә. Кайда гомер итүгә карамастан, туган теленең, милли гореф-гадәтләренең нәкъ менә гаиләләрдә саклануына да басым ясады Әлфирә һәм Әлмир Закировлар. Удмуртиядән Назир Нугманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы. Казаныбызның истәлекле урыннары, тарихи биналары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Игътибарыгызга Тарихи Ватан сәхифәсе. Дөнья күләм танылган татар дин эшлеклесе һәм галиме Шиһабетдин Мәрҗәнигә һәйкәл Казан шәһәренең Әл-Мәрҗәни мәчете белән янәшә, Кабан күле буенда урнашкан. Скульптура 2018 елның 20 ноябрендә Шиһабетдин Мәрҗәнинең тууына 200 ел тулу уңаеннан куела. Һәйкәлне бөек татар скульпторы Бакый Урманчының гипстан ясалган сыныннан рәссам Рамин Нәфыйков күчереп ясаган. Монумент ак мәрмәрдән эшләнгән, биеклеге 4 метрны тәшкил итә. Нигезе һәм тирә-ягы граниттан. Шиһабетдин Мәрҗәни бер иде, кадерен, кыйммәтен белмәк, аның өчен түгел, безләр өчен дәрәҗәдер. Исмәгыйль Гаспаралының мәшһүр татар мәгърифәтчесенә карата әйтелгән әлеге сүзләре киләчәк буыннарга васыят булып яңгырый. Тел ул борынгы бабалардан калган, киләчәк буынга тапшырыла торган кадерле мирас дигән бөек фәлсәфәче Фридрих Ницше. Әлеге мирасны кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.